Күгәрсен авылында яшәүче кадерле кешебез, әниебез, әбиебез Халитова Рәшидә Калимулла кызы күркәм һикән яшьлек юбилейын каршы ала дип башлана хат юлдары. Әниебезгә йөрәк түреннән сыккан матур теләкләребезне, йылы һүзләребезне yetkirгебез килә. Әтиебез Халитов Кавый Миннибай улы менән матур гаилә корып безне, үз баланы, 2 кыз, 1 ул үстереп, олы тормыш юлына бастырдылар. Без уларга сикһез рәхмәтлебез. Әтиебезнең якты дөньянан киткәненә 11 ел инде. Әниебез туган йортыбызның утын һүндермәенсә, безне көтеп, без кайтканга куанып каршы сыга. Әни, һиңа ныклы сәламәтлек, ян тыныслыгы теләйбез. Безгә таяныс, терәк булып, һау сәламәт булып яшә. Әни бит ул өйдең яме, ә тормышта олы терәк. Сәламәт бул, одак яшә, һин бит әни безгә кәрәк. Халкын карлы кышта тыуһаң да һин, ят кояшы һәр сак күңелеңдә. Һәр вакытта йөзең көләс булһын, балкып яшә гомергә. Иң изге теләктәр менән балаларың һәм ейән-янсәрдәрең. Үскән игә, балаларың бергә, ашкынабыз синең яныңа. Йырак юлны күзлә, үз алдыңа сүзлә, көтәсеңдер капка төбендә. Ашар ашларың ашамый, безне көткән әнкәем. Бергә кайткач ашарбыз дип сабыр иткән. Sabır etken әнекәйем. Әнкәй бүген балкый, җирдән икән атлый, берчә көлә, берчә елмая. Тавыкларын суйган, бәлешләрен куйган, туган көне бүген әнекәйемнең. Инде бүләкләр исәпкә, зурдан кабул шатлыклар алып килсен, туган көнең иртәсе, туган көнең иртәсе. Инде бүләкләр бирсәкә, зурдан кабул итәсен. Күп шатлыклар алып килсен, туган көнең иртәсе, туган көнең иртәсе. Әнкәй җирдә, безнең белән бергә, син булганда күңел җырмыңлы. Иртән иртүк торып, табыннарны корып, уят безне әнкәй иркәләр. Ашар ашларын ашамый, безне көткән әнкәем. Бергә кайткач ашарбыз дип сабыр иткән. Sabır etken әнекәйем. Ашар ашларын ашамый, безне көткән әнкәйем. Бергә кайткач ашарбыз дип сабыр иткән әнкәйем, сабыр иткән әнекәйем. Ашар ашларын ашамый, безне көткән кайткач ашарбыз дип сабыр иткән әнкәйем, сабыр иткән әнкәйем. Бергә кайткач ашарбыз дип сабыр